Şiratdагы сәламебез илебез башкаласы Мәскәү шәһәренә аша. Бүген үзенең матур тулган көнен безнең тугрылыклы тамашачыбыз Илмира Тимендарова каршылый. Аны гүзәл бәйрәме белән ихластан, Иске Кулатка бистәсеннән якын дусты Лейсан Мязитова гаиләсе белән кытлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан теләкләрен җиткерәләр. Әле күптән түгел генә мин үз адресыма юллаган бик матур котлау хатын әлеге тапшыру аркылы ишеттем. Илмира безнең дуслыгыбызны кайчан һәм ничек барлыкка килгәнен тасвирлаган иде. Әйе, ул бик дөрес язган. Ят төбәктә без бер-беребезгә бик якын дуслар гына да түгел, апа-сеңел сыман була алдык. Мин беренче аралашу көненнән үк аңладым. Илмира ышанычлы кеше. Аңа бар серне сыйдырып була. Ул гомердә дә кеше тәнкыйтьләми. Авыр чаклардан ничек кенә булса да коткарышу юллары табып, ярдәм итәргә ашыга. Илмира ул бик сабыр, бик тырыш, бик уңган кыз. Мин анарга гел сыкланып карыйм. Балаларым да аны ачык күңеле өчен нык яраталар. Үз туганыбыз шикелле кабул итәләр. Дустым, мин сиңа чын хатын-кыз бәхетен татып, балаңның бәхетенә шатланып, бар максатларыңа да ирешеп, бу дөньядан ләззәт татып, яшәргә насыплар кылсын дим. Кадерле дустым, синең туган көнең белән котлап, махсус шигъри юллар бүләккә җиткерәсем килә. Дустыбызга күпме тулды? Күп диеп уйламагыз. Аңа күз тидерерсез артык сыкланып карамагыз. Матур яшен каршылый ул, бик яшь булып күренеп. Менә табынның түренә утырды әле менеп. Без дуслары җыелыштык тантаналы бәйрәмгә. Теләкләр эзләп торабыз бүләк итеп бәйләмгә. Олы бәхет яннарына кушабыз нык исәнлек, шатлык, куанычларын да гомеренә җитәрлек. Балаң, туганнар яныңда, дусларың хөрмәт итә. Бәхетле булып яшәргә бу дөньядан ни җитә? Сабырлыгың сары алтын, түземлегең кырыштай, киңәшләрең төпле синең, әйткән сүзең кылычтай. Алга таба бергә дуслар булып яшиек. Ахирәтем, җан дусларым, әлдә бар дип дәшиек. Кадерле Илмира, Лейсанның бар теләкләренә без дә чын күңелдән кушылып, бары бәхет телибез. Туган көнең котлы булсын. Килешин дустым, ихластан сөйенә хәлләрем яхшыга үз итә ул мин өчен дустым. Киңәше акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Чын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, ярый бар син өчен дустым. Яшик хаманда Тарысынмым дөньяны ниләр кичерсәм дә якын дустым янда булганда. Сиңа рәхмәт, чын дустым, яхшымы, яманмы, барын да аңлыйсың, ярый бар син өчен дустым. Күрә алганда мин ялгызда димим гел шатланып яшим ышанычлы дуслар янымда. Киңәше акыллы, чын дустар яхшыга бар син өчен дустым да бергә. Киңәше
Якын дустымдың рәхмәт сиңа рәхмәт. Чын дустым, яхшымы, яманны барында аңлыйсың. Ярый әле бар син чын дустым.